Сығылышып җыелдык без бүген гаҗиз мәктәпкә, кулларны кулга тотынып, юл алдык киләчәккә. Зыялы укытучылар янәшәдә бәхеткә, алып чыгалар безне кызыклы сәяхәткә. Исәнмесез, дуслар, исәнмесез. Һәр очрашу шулай башлана. Исәнмесез дип башланса ул күңелләрдә ныграк саклана. Кадерле телевизор караучылар, мәктәп тыгы тапшыруын башлыйбыз. Бүгенге тапшыруыбызда без Татарстанга дан яулап, Россиягә танылган Шәмәрдән лицейы белән таныштырырбыз. Шәмәрдән лицейының даны ерак таралган. Минхажев, Исхаковлар биредә белем алган. Югары уку йортына тиңләгән бөек әдип. Егет кызлар хушлашалар, кабат килермен диеп. Бу 3 катлы матур бина ерактан балкып тора. Бәйрәмнәр һәм зур чаралар һәр вакыт булып тора. Галим, табиб, учучы мәктәптә белем ала. Олы тормыш юлына укытучы затып кала. Канат куя һәр балага, очра галәмнәргә, сәламәтлек, сабырлык телик мөгаллимнәргә. Әйе, балалар тырышып укысын өчен, тормыш өчен кирәкле белемнәрне алсын өчен лицейда бар шартлар да тудырылган. Алай гына да түгел, тирә-юньдә мондый лицей бер генә. 2 спортзаллы, яхшы җиһазландырылган кабинетлары, зур, иркен ашханәсе, иләрнәдә кайтмыйча эшли торган укытучылары булган лицей тагын кайда бар? Алары бәлки бардыр да, әмма бездәгедәй булган директоры бер кая да юк. Үзе белемле дә, бик эшчән дә, үзе ягымлы да, таләпчән дә. Әйдәгез хәзер сүзне лицейбызның директоры Илфат Рөстәм улы Мөхәммәтовка бирик. Исәнмесез, Илфат Рөстәмович? Исәнмесез. Директор булуы авырмы? Уңышларга ирешүнең сыры нәрсәдә? Лицей бүген ничек яши, авырлыклар бармы? Бүгенге лицей тормышы турында ниләр әйтер идегез? Шәмәрдән үсеш лицей турында сөйләү икеләтә рәхәт, икеләтә авырлык. Чөнки шәхсән мин үзем Шәмәрдән орта мәктәбендә белем һәм тәрбия алган кеше. Миңа мәктәп үзе дә, педагог коллектив та бик якын һәм кадерле. Бүгенге көндә дә мәктәбез гөрләтеп укый, гөрләтеп яши. Бу елда мәктәбезнең 100 еллык юбилеен билгеләп үтәргә җыенабыз, Алла бирсә. Күпме зыялы, дәрәҗәле шәхесләр белем һәм тәрбия алган безнең уку йортыбызда шушы еллар дәвамында. Танылган язучыбыз Мөхәммәд Мәһдиев дә Шәмәрдән мәктәбе безнең өчен Мәскәү һәм Ленинград университетлары дәрәҗәсендә иде дип язып калдырган бит. Үткәне генә түгел, бүгенге көне дә, киләчәге дә ышанычлы лицейбезнең. Бу яктан без бик бәхетле. Әлбәттә, республика һәм Россия күләмендә үтә торган бәйгеләрдә мәктәбебез елдан-ел яңа үрләр яулап, уңышларга ирешә. Бу исә районыбызда балалар өчен тудырылган уңай шартлар, көчле педагог коллективның хезмәте безнең уңышларыбызның нигезе. Узган уку елында мәктәбебез Татарстан Республикасында туган телләр елы уңайыннан үткәрелгән бәйгедә җиңү яулап грант тотты. Шулай ук мәктәп китапханәбез Татарстан Республикасының иң яхшы мәктәп китапханәсе арасында абсолют җиңүче булды. Шулай ук 2022 елда мәктәбебез бөтен Россия бәйгесендә этно-мәдәни белем бирү өчен иң яхшы оештыруда 3нче призлы урынга лаек булды. Шулай ук укытучылар турында әйтеп китәсем килә. Укытучыларыбызның нәтиҗәләре һәр даим, һәр чак безне куандырып, сөендереп тора. Татар теле укытучысы Мингазова Нурсия Фуат кызы ел укытучысы 2022 бәйгесендә Учитель-творец номинациясендә җиңү яулап грант тотты. Шулай ук татар теле һәм әдәбият укытучысы Маласалихова Гөлсирә Госман кызы Россиянең 200 укытучысына 200 мең бәйгесендә призлы урын алып грант тотты. Ә укучыларыбыз әти-әниләр белән берлектә Тату сыйныф серләре бәйгесендә бөтен турларны узып, республикадан призлы урын белән кайттылар. Алар Анапа шәһәрендә ял лагерына путевка белән бүләкләнеп, рәхәтләнеп ял итеп кайттылар. Бер булганнан бар да була диләр, дөрес сүзләр билгеле. Узган уку елында 11нче классны 3 укучыбыз алтын медальгә тәмамлады, ә 2 укучыбыз дәүләт имтиханнарын 100 баллга бирә алдылар. Бу исә укучының һәм укытучыларыбызның уртак хезмәт нәтиҗәсе. Сүз дә юк, алдагы торган бурычларыбыз тагын да зуррак, катлаулырак. Региональ инновацион мәйданчыгы статусы алыр өчен гариза яздым. Һәм бу гаризаны Татарстан Мәгариф
министрлыгы раслады. Бу мәктәбебез өчен яхшы хәбәр. Педагог эшчәнлекне тагын да яхшыртырга, инновацион яктан камилләштерергә яңа мөмкинлекләр бирәчәк. Форсаттан файдаланып, илебезгә, гаиләләребезгә тынычлык, һәммәгезгә саулык, сәламәтлек, һәрберегезгә уңышлар телисем килә. Мәктәп чоры ул балаларны олы юлга озатучы, мөстәкыйль тормышка әзерләүче чор. Шуңа күрә дә башлангыч сыйныфтан ук белемле шәхес тәрбияләүгә ныклы нигез салына. Ә башлангыч сыйныфларның уку эшчәнлеге белән директор урынбасары Әлфия Минахмат кызы Закирова җитди һәм эзлекле эш алып бара. Бүген без аны кунакка студиябызга чакырдык. Исәнмесез, Әлфия Минахматовна? Исәнмесез. Безнең нәни дусларыбызның лицейдагы тормышы турында сөйләп китмәссезме икән? Башлангыч сыйныфта уку сабый чакның бер баскычы. Ул сихри балачак мизгелләре беренче хәрефләр иле. Хәзер башлангыч сыйныф укытучысы укучыны укырга, язарга, санарга гына өйрәтеп калырга түгел, ә универсаль уку күнекмәләре формалаштырырга проект эшчәнлегенең эксперты, җитәкчесе дә булырга тиеш. Бездә нәкъ менә яңалыкка омтылучы, заман сулышын тоючы, белемен эзлексез камилләштерүче, укыту тәрбия эшенә иҗади якын килүче укытучылар эшли. Укучылар белемнәрен үзләре төрле конкурсларда катнашып үзләштерәләр, ныгыталар, бәялиләр. Хәзерге заман мәктәбенең иң зур бурычы уйларга һәм фикер йөртергә сәләтле, заман сулышын тоеп, алга атлаучы, уйлап табучы, үз халкының тарихын, мәдәниятен белүче иҗади шәхес тәрбияләү. Мәктәбебездә буыннан буынга күчә торган ялларны онытмау максатыннан төрле чаралар үткәрелә. Гырыф-гадәтләребез яңадан торгызыла.
Милләтемнең гасырлардан килгән истәлекле гадәтләре бар. Күркәм гадәтләрне яшәтүче олуг телем, татар телем бар. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Безнең лицеебызда татар халкын үткәненә хөрмәт, киләчәгенә өмет, ышаныч белән карарга өйрәтәләр. Татар халкы борын-борыннан кунакчылык халык булган. Без дә сезгә бүген үзебезнең тырышлыгыбыз белән әзерләнгән тарихларга бай милләтбез дип исемләнгән тамашага чакырабыз. Дөньяда иң матур ил ул минем туган илем. Дөньяда иң матур тел ул минем туган телем. Балам дип туган телдә эндәшә миңа әткәм. Әнием дип әнкәемә мин туган телдә әйтәм. Туган телемдә сөйләшеп яшим мин туган илдә. Уйныйбыз да, җырлыйбыз да, аулак бүген бездә. Җир биюләр ашатсагыз, рәхим итегез сез дә. Кызлар, әйдәгез йөзек салышлы уйна алыйк әле. Йөзекне мин салам. Югалдылар инде бу егетләр. Югалттыгызмы, кызлар? Югалткан ди, үзебезгә генә дә бик рәхәт. Инде кайтыр вакытта җитеп килә. Кызлар, әйдәгез көткәнче биш барлы уенын уйнап алыйк әле. Әйдәгез.
сез білмей алай. Біз де түшіп қалған түгел. Урушаны аңлайбыз. Тик тіліні білмейбіз деп шояртабыз, алдыйбыз. Жей ішінде айратыбыз, урушасын да ташлады. Біздің білен туған тілде сөйлеше де башлады. Әфәрин! Бейбіз де, жырлыйбыз да, шиғырләшләргә дә яратабыз, бик күңелле яшибез. Мәктәп безне әдәпле булырга, үз-үзеңне тәртипле тотарга һәм тормыш кагыйдәләренә өйрәтә. Мәктәптә алган тәрбия кеше тормышында гомергә эз калдыра. Шуңа күрә, бүген студиябызга кунакка тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Фатхуллина Гөлназ Маулид кызын чакырдык. Исәнмесез? Исәнмесез балалар. Лицейбызда тәрбия эше буенча нинди яңалыклар, нинди уңышлар бар? Гомумән, лицейда тәрбия эше ничек бара? Шул турыда сөйләгез әле. Чыннан да шәхесне үстерүдә тәрбия зур роль уйный. Мәшһүр татар гуманисты, мәгърифәтче Каюм Насри үз вакытында тәрбия һәр нәрсәнең ачкычы, аның белән һәр нәрсәне хәл итеп була. Ул кешене кеше итүдә иң дөрес юл дип язып калган. Чыннан да бу сүзләр белән килешмәй мөмкин түгел. Лицейбызда укучыларга дөрес тәрбия бирүгә зур игътибар куела. Дәрес вакытларында да, дәрестән тыш чараларда да, бәйгеләрдә, түгәрәкләрдә һәр укытучының истәмә белем бирү педагогының эшчәнлегендә тәрбия бирү чагылыш таба. Иҗат һәм спорт белән, техник юнәлеш белән бәйле түгәрәкләребез бик күп. Алар арасында музейны өйрәнү түгәрәге, сәхнә юнәлешен өйрәнү түгәрәге, оста куллар, шулай ук роботлаштыру, авиамодельләштерү түгәрәкләрен, спорт юнәлешләренә килгәндә волейбол, футбол, чаңгыда йөрергә өйрәнү түгәрәкләрен әйтеп үтәргә мөмкин. Агымдагы уку елында лицейбызда мәктәптә футбол федераль проекты старт алды. Әлеге проект нигезләрендә физик тәрбия дәресләрендә, футбол түгәрәгендә футболны тирәнтен өйрәнү алып барыла. Кайсы гына ярышта я бәйгедә катнашсалар да, Аллага шөкер, укучыларыбыз призлы урыннар яулыйлар. Тәрбия өлкәсендә балалар үз идарәсенең дә роле зур. Менә бүген алар мәктәп ТВ тапшыруының хәбәрчеләре ролен башкаралар. Балалар, сезгә уңышлар телибез һәм рәхмәт җиткерәбез. Исәнмесез, без мәктәп балалар думасының активистлары Хәсән Шназали һәм Башарова Азали. Бүген сезне мәктәпнең тәрбия эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Иң беренче тәрбия китапханәдән башлана дисәк тә ялгыш булмас. 200 квадрат метрдан артык мәйданны биләгән китапханә белән Шакирова Ләйсән Нәкыйп кызы җитәкчелек итә. Безнең китапханә менә инде 5нче елын информацион китапханә үзәге исемен йөртә. Лицейбызның йөзе үзәге ул. Китап фондыбызда елдан-ел кыйммәтле, эштәлеге ягыннан иң затлы китапханәләрдә генә була торган басмалар белән тулылана. Бу өлкәдә безгә үзебезнең мәктәпне тамамлап, бүгенге көндә дәрәҗәле урыннарда эшләүче егетләребез булыша. Менә бу күргәзмәдәге китаплар да безгә спонсорларыбыз ярдәме белән килде. Әлбәттә, китапханәнең эшен җанлы, үткәрелгән һәр чараның нәтиҗәлелегенә ирешү өчен фонд кына түгел, заман таләпләренә җавап бирердәй креатив алымнар кулланып эшләүдә мәҗбүри. Мәсәлән, бездә әдәби кафе, әдәби төн, әдәби суд, информацион сәгатьләр,
бук-трейлерлар бар да укучылар тарафынан яратып кабул ителә. Укучыларыбыз исә мәктәп китапханәләре арасында район, республика бәйгеләрендә призлы урыннарны бирмиләр. Эй, күрәле, бигрәк матур күлмәге, күпереп тора җиннәре, өзеп тора билләре. Тегүшесе кем икән? Ул аны үзе теккән. Кулъяулыгы ал икән, чигеше дә бар икән. Мәкшәшәге түгәрәк, кунган ана күбәләк. Кем шулай матур чиккән? Ул аны үзе чиккән. Ал япкышы билендә, ап-ак сөлге инендә, бөтен эше ялт иткән, илләр яктырып киткән, улынган кыз кем соң ул? Бу уңган кыз Айсылу. Кирәкмәгәнгә игътибар итмичә, үз көчебезне юк-барга сарыф итми генә ничек дөрес яшәргә соң? Бу сорауга җавапны без яраткан педагог-психологыбыз Фируза Хабиджановна белән бергәләп эзлик. Еще несколько лет назад, если человек обращался к психологу, то его считали не совсем нормальным. То есть было такое немножко стереотипное мнение по поводу обращения к психологу. Сейчас, слава богу, мнение изменилось. А для детей огромный поток информации выбивает их эмоционально, и они не могут с этим потоком информации справиться. И они часто приходят ко мне, чтобы расслабиться, поговорить по душам, поделиться секретами. Для этого я использую разные технологии. Это и релакс, это вот и арт-терапия. У нас специальный стол, на котором ребятки могут рисовать, если хотят, на листочках. Это у нас и ролевые игры, это и упражнения, которые позволяют восстановить память. То есть у нас диапазон методик очень большой. И я очень рада, что в любой момент ребятки могут просто на перемене прийти ко мне, поделиться и просто расслабиться. Моя работа приносит мне большое удовольствие, и я счастлива, что я работаю в этом лицее. Лицейбызда математика укытучысы Осипов Павел Валерьевич җитәкләгән авиамодельләштерү түгәрәге уңышлы гына эшләп килә. Бу уку елында түгәрәккә йөрүче укучылар белән район һәм республика күләмендә оештырылган ярышларда катнашып, призлы урыннарга лаек булдылар.
Иң күп уңышларга ирешүчебез булып 10-нчы сыйныф укучысы Алимов Илшат тора. Ул авиамодельләр белән бик кызыксына. Киләчәктә хезмәт юлын әлеге юнәлеш белән бәйләргә хыяллана. Илшат лицейыбызның балалар оешмасының активисты да. Безнең балалар оешмасы Дулкын исемле. Әлеге хәрәкәттә башлангыч сыйныф укучылары эстабарлар, урта сыйныф укучылары варислар, югары сыйныф укучылары остазлар дип атала. Балалар оешмалары өчен Татарстан Республикасының ел активы конкурсында призлы урыннар яуладык. Яхшылык картасы Бөтен Россия конкурсында без беренче баскычка мендек. Җиңү волонтерлары, проектның рәхмәт хатлары, Россиянең укучы балалар хәрәкәтенең сертификатлары бихисап. Укучылар эстабар һәм варис кагыйдәләрен, традицияләрен яхшы белеп эшләгәнгә күрә, шундый зур уңышларга ирешәбез. Әйдәгез эстабарларның үзләре белән якыннанрак танышыйк. Эстабар кем ул дисәгез? Эштә, сүздә гаделләр, кыен чакта дусларына булышырга әзерләр. Эстабар кем ул дисәгез? Шигырь, җыр сөючеләр, күңелләргә шатлык нуры өләшеп бирүчеләр. Эстабар кагыйдәләре. Эстабар кыю кеше. Эстабар намуслы кеше. Эстабар кешелекле кеше. Эстабар тагын яхшырак булырга омтыла. Без яхшы эстабар булырга һәм эстабар кагыйдәләрен төгәл үтәргә вәгъдә бирәбез. Эстабарлар тату һәм шат яшиләр. Укыйлар, рәсем ясыйлар, җырлыйлар. Әлеге эшчәнлек безнең мәктәптә элеккеге еллардан ук башкарылып килә һәм һаман да дәвам итә. Хәрәкәтнең тарихы пионерияга барып тоташа. Пионеры да, комсомолы да тарихта калды.
Идеология, патриотик тәрбия бар дип искә ала өлкән буын. Ләкин аның урынына алмашка яңа балалар хәрәкәтләре барлыкка килеп тора. Күптән түгел оешкан юнармия хәрәкәте шуның бер юнәлеше. Бу елгы уку елы башында лицейбызда юнармия йорты ачылды. Җитәкчесе Вәлиуллин Дилүс Минделюла. Ул районыбызның юнармия хәрәкәтенең җирле штабы начальнигы булып тора. Шулай ук лицейда яшь атышы түгәрәгендә алып бара. Ел сайын тыл ветераннары, армия сафларынан кайткан солдатлар, сугыш чоры балалары, Афган сугышы ветераннары белән очрашулар, сугыш ветераннарын искә алып хәтер көннәре, әдәби кичәләр оештырыла. Һәйкәлләр һәм мемориалларны чистарту эшләре ел буе башкарыла. Традиция буенча лицейбызда ел сайын юнармия җыены уздырыла. Шунысын әйтергә кирәк. Әлеге оешмага кергән укучы бар яктан да үрнәк булырга тиеш. Укуда да, җәмәгать эшләрендә дә, спортта да. Күргәнегезчә, укучыларның уку һәм ял вакытлары файдалы үткәрү өчен Шәмәрдән лицейында бар шартлар да тудырылган. Бүтән күрсәткечләрне дә укуда дисеңме, дәрестән соң чаралардамы, спорт өлкәсендәме, барысы да югары дәрәҗәдә. Матурлыгы, гүзәллеге, чиста яктылыгы белән лицей безнең өчен туган йортыбыз кебек. Хөрмәтле телевизор караучылар, шуның белән Шәмәрдән лицее әзерләгән тапшыру ахырына якынлашты. Тапшыруны 10-нчы сыйныф укучысы Нарина Шафигуллина һәм 8-нче сыйныф укучысы Ислам Габделбаров алып бардылар.
Білім иле иксіз-шексіз, мұғжиза білән толған. Вақытны буш үткәрмәбез, булырбыз уңган, булган. Диңгезләрдә yüзәрбездер, биек тауга менәрбез. Оксидлардан металл ясап, атын тишен җиңәрбез. Табигатьнең серләренә төшенеп тә бетәрбез. Суны, һаваны, туфракны 500 тарак итәрбез. Берни авыр булмас безгә, янда булса мөгаллим. Фән кыяларын кимереп булыр без әле, галим.